Кешенең күзе төрле төсләрне генә түгел, ә бөтен нәрсәне, күләмне, озынлыкны һәм хәрәкәтне билгели ала. Шулай ук аның саклагычлары да бар. Мускул туқымасы катлавы белән хәрәкәтчән тире җыерчыкларыннан торган күз кабаклары. Бу мускуллар ярдәмендә күз кабагы йомыла, гади итеп әйткәндә күзләрне йомгалыйбыз. Ә сезнең күзләрне ни өчен шулай еш йомгалавыбыз турында уйлаганыгыз бармы? Күз кабаклары минутына ничә тапкыр йомгалаганыгызны санарга тырышып караганыгыз бармы? Гадәттә өлкән кеше күзен һәр 6 секунд саен йома. Ягъни без уяу вакытыбызның 10%-ын ябык күз белән уздырабыз. Ләкин ни өчен кеше организмы бу эшне контрольдә тотмый? Шунда ки, һәр күз кабагы кырые буйлап, кирфекләр арасыннан чыгу юлы булган 20-30 кичкенә биз урнашкан. Без күзләребезне йомганда, бизләр сыйыклык булып чыгаралар. Күз кабакларының йомылуы, ягъни башкача әйткәндә, күзне йомгалау күзләрне кибүдән саклый. Чөнки йомгалап алганда безнең күзләр кирфекләр дымлана һәм майлана. Шулай итеп бүленеп чыккан бу сыйыклык һәм күз йомгалаулар безнең күзләрне киптерергә ирек бирмиләр. Аларны һәр вакыт майлап торалар. Күзләрне йомгалау күз өслеген майлап кына калмый, ә аны дымландыра да. Кеше карашы билгеле бер объектка юнәлдерелгәндә, китап укыганда яисә компьютер мониторына караганда, күзләрне йомгалау ешлыгы минутына якынча 3 тапкырга кими. Шуңа күрә күпчелек кешеләрнең озак укыганда яки компьютер артында эшләгәндә күзләре кибә һәм органлы кичерәләр. Күз йомгалау процессы шактый тиз һәм нибары 100-150 миллисекунд кына дәвам итә. Күзнең хәрәкәте турыдан-туры безнең баш мие эшчәнлегенә бәйле. Кай вакыт без шомадан тыш арыганлыкны бетерер өчен генә күзне йомгалап алабыз. Әгәр дә мәгълүмат шактый күп икән, күз йомгалау баш миенә моны эшкәртергә ярдәм итә. Галимнәр без нинди дә булса процессны тәмамлаганда да күз кабакларын ешрак йомабыз дип саный. Мәсәлән, кадр алышынгач, тели тапшырулар үзгәргәч, әңгәмәдә паузалар башлангач, китап битләрен әйләндергәч. Сүз уңаеннан яңа туган сабыйлар күзләре минутына 2 тапкыр гына ачып йомалар. Күрү органнарын дымландыру өчен шул җитә икән. Яшь барган саен күзне йомгалау ешлыгы арта бара. Шулай итеп 15 яшендә яшүсмерләр күз хәрәкәтләрен өлкәннәргә караганда 2 тапкырга сирәгрәк ясыйлар. Ләкин безнең күзләрне күз кабаклары гына түгел, кирфекләр дә, кашларыбыз да саклый. Кирфекләр күзне тузан, пычрак һәм башка вак кисәкчекләр эләгүдән, ә кашлар тир яки яңгыр тамчыларыннан саклый. Ә хәзер уйлап карыйк. Әйтик, безнең камил һәм кабатланмас күз системасы очраклы рәвештә ниндидер бер билгеле очраклар нәтиҗәсендә барлыкка килгән ди. Ул чагында ничек итеп күз кабагы, кирфек һәм каш рәвешендәге тулы бер саклау җыелмасы белән кораллана алган. Кем безнең күзләребезгә кипмәсен һәм күз күреме белән башка проблемалар булмасын өчен аларга билгеле бер ешлык белән йомгалап алырга кирәк дип әйткән. Әлбәттә, бик күп төрле гипотезалар уйлап табарга, фаразлар төзергә, ягъни барысында туры килүләргә, очраклы хәлләргә сылтарга мөмкин һәм башкалар. Әмма безнең өчен уникаль күрү системасын гына түгел, ә ышанычлы саклау системасы белән дә җиһазландыручы кудрәтле Аллаһы Тәгалә дип тану мантыйкка ярашлы булыр түгелме?